Каля алейхи салату вассалам. Ма мин габдин ясҗуду лиллахи сәҗдәтән илля катабаллаху лаху биха хасанатан ва хатта анху биха сейиатан ва рафаа лаху биха дәрәҗәтән фастаксиру минас суҗуд. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте: Аллаһ каршында сәҗдә ясаган һәр колга Аллаһ аңа шушы сәҗдә, сәҗдәсе өчен хәерле гамәл яза. Шушы гамәле өчен гөнаһын кичерә, гөнаһларын кичерә. Һәм шушы гамәле өчен дәрәҗәсен күтәрә. Шул сәбәпле ки, күбрәк сәҗдә ясагыз. Шуның өчен күбрәк сәҗдә ясагыз. Һәм инде Без инде моның турында әйттек, тагын бер тапкыр кабатлыйбыз. Бу хәдисне ишеткәч, күбрәк сәҗдә ясагыз дип, монда сүз бармый. Барып сәҗдә ясау турында. Ягъни без ишеттек бит инде хәзер сәҗдә ясагач, Аллаһ кешенең гөнаһларын кичерә, дәрәҗәсен күтәрә. Һәм инде хәзер бер берәр кеше барып сәҗдә ясаса, бу хәдискә туры киләме ул? Юк. Сәҗдә, ягъни намаз вакытындагы сәҗдә. Ягъни күбрәк намаз укыгыз, күбрәк нәфил намазлары укыгыз. Һәм шушы нәфил, нәфил намазлары күбрәк укыган саен, димәк син күбрәк сәҗдә яса, күбрәк сәҗдә ясыйсың. Төнге намазларда торыгыз. Һәм шулай ук без сезнең белән башка хәдис укыдык, хәтерлисезме? Колның Аллаһка иң якын вакыты кайчан? Колның Аллаһка иң якын вакыты ул Сәҗдә вакытында. Сәҗдә вакытында һәм шул вакытта дога ясарга кирәк. Дога ясарга кирәк. Сорарга Аллаһтан, ни телисең? Һәм инде сәҗдә вакытында иң яхшы догалар, ул инде әлбәттә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям ясаган догалар. Әгәр дә бу догаларны белмисең икән, нәфил намазларында сәҗдә вакытында үз сүзләрең белән үзеңнең хаҗәтләреңне, үзеңә кирәк нәрсәләрне Аллаһтан сорый аласың.